9 майда Казанга Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлләмнең, аның гаилә әһелләре һәм сахабаларының изге яткәрләрен алып кайттылар. Аларны 21 май көнне Изге Болгар җыенында истәлек билгесе бинасында теләгән һәркем карый алачак. Әйберләр Сыгыд Гарабистаны һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кебек төрле ислам үзәкләре фондларыннан җыелган. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте җитәкчелеге Дагыстан мөфтие Әхмәт Хаҗи Абдуллаевка Идел буе Болгарында ислам динен рәсми кабул итү көне уңаеннан Татарстан мөселманнарына җибәрелгән кыйммәтле бүләге өчен олы рәхмәтен белдерә.